Сәлем, кызлар, малайлар. Эфирда Шаян пластилин. Сез бармакларыгызны жылытып өлгөрдегезме? Яхшы. Хәзер без сезнең белән чираттагы пластилин сәяхәтенә чыгачакбыз. Бу чыгарылыш башкаларыннан аерылып торачак. Бүген без курчакны өйне алып кайтып куя, хәтта ком сарае төзергә ярдәм итә торган тимер атны ясаячакбыз. Я, аның кем яки нәрсә икәнен беләсегез киләме? Алайса тизрәк әзерләник. Бүген безгә кара, зәңгәр су, шәмәхә, зәңгәр, ачык зәңгәр су һәм соры төсле пластилин кирәк булачак. Әгәр дә синең мондый төсле пластилиннарың булмаса, бер дә борчылма. Үз КамАЗыңны ясау өчен башка төсләрен ал. Әйе, дустым, без бүген КамАЗ ясаячакбыз. Шәмәхә пластилиннан сыныбызның кабинасын ясыйбыз. Башта шарчык тәгәрәтәбез, аннары аны шакмакка әйләндерәбез. Аның бер почмагын алырга, чөнки анда машина йөртүчегә юлны күрергә һәм кагыйдәләр буенча йөрергә мөмкинлек бирүче алгы пыяла урнашачак. Детальны кәгазь битенә ябыштырабыз, кузовын да ясарга керешәбез. Моның өчен безгә зәңгәр пластилин кирәк булыр. Бер кисәк аерып алабыз да читкә куеп торабыз. Калган пластилиннан тигез яклы трапеция ясыйбыз. Нәрсә соң ул трапеция дисеңме? Ул ике ягы туры, ике ягы авышып торган 4 почмаклык. Тик бу очракта аның бары тик бер генә ягы авышып торачак. Бу КамАЗдан йөкне бушату өчен уңайлырак булсын өчен кирәк. Кузовны кабинага беркетәбез. Шәп. Хәзер зәңгәр пластилин шарчыктан бампер ясыйбыз. Ул кабина һәм машина ватылудан саклый. Бамперны шәмәхә детальгә ябыштырабыз. Менә шулай. Шәп килеп чыга. Ачык зәңгәр су пластилин безгә нәрсә өчен соң дисезме? Алгы пыяланы ясау өчен. Ул кабинада урнаша һәм йөк машинасын йөртүченең уңайлылыгы өчен кирәк. Алгы пыяланы ясау бик җиңел. Бу детальнең формасы нәкъ кабинаныкы кебек үк. Шуңа күрә бармакларың белән яссы шакмак яса да, аның бер почмагын бетер. Шунсы мөһим, әлеге деталь кабинадан кечкенәрәк булырга тиеш. Менә булды да, искиткеч. Миңа куе зәңгәр пластилинның төсе бик ошый. Тизрәк аннан да берәр әйбер ясыйсым килә. Әйдәгез, 5 кечкенә шарчык тәгәрәтәбез дә читкә куеп торабыз. Калган пластилинны кулларымда валим һәм аннан буйчык ясыйм. Аның озынлыгы машинаның кабинасы белән кузовны тоташтырырлык булсын. Килеп чыгамы? Детальны куеп кара әле. Әгәр дә туры килсә, калдыр. Юк икән, аны тагын тәгәрәт тә сынга беркет. Менә шулай. Бик шәп. Менә булды да диярлек. Ничек уйлыйсың? Бу куе зәңгәр шарчыклар безгә нәрсәгә икән? Тәгәрмәчләр өченме? Юк. Яктырткычлар өченме? Юк. КамАЗның кузовын бизәү өчен. Шарчыкларны бер-бер артлы алып, һәрберсеннән кыска буйчыклар тәгәрәт. Аннары менә шулай итеп, зәңгәр деталь өстенә ябыштыр. Бу катлы кабыргалары. Алар бу машинага төрле зурлыктагы йөкләрне йөртергә һәм шул авырлыкка чыдарга мөмкинлек бирәләр. Әйе, КамАЗ ул бик көчле һәм бик чыдам машина. Булды. Буйчыкларны менә шулай итеп кузовка ябыштырып чыктык. Сезгә инде, дусларым, әфәрин диясе генә кала. Җитешәсезме? Менә шулай. Һәм соңгысы. Артка куябыз. Менә булды. Хәзер кулыңа пластик стекны ал. КамАЗның шасси, кузовы, бампер һәм кабинасына горизонталь катылык кабыргалары һәм кузовның өске өлешенә вертикаль, алгы пыялага диагональ сызыклар яса. Менә булды. Бу машина ничегрәк йөрәчәк? Тәгәрмәчләрдә инде? Әлбәттә. Димәк, хәзер без кара пластилин алабыз да кечкенә кисәкләр әзерлибез. Һәм читкә куеп торабыз. Калган пластилиннан тигез шарчык тәгәрәтәбез дә,
аны яссы итәбез. Менә шулай. Я, ничек, дустым? Тәгәрмәчкә охшаганмы? Булды, шәп. Алайса детальны сынның өстенә беркетәбез дә дәвам итәбез. Минем артын кабатла, дустым. Тәгәрмәчләр ни өчен кирәк соң? Алар машинага юл белән тоташырга, оста хәрәкәт итәргә мөмкинлек бирәләр һәм төрле эшләр башкарганда авыр йөкләрне тарту көчен гарантиялиләр. Хәзер тагын бер тәгәрмәч ясыйбыз. Эш тәртибе нәкъ шундый ук: шарчык, юкка түгәрәк һәм кузовка беркетү. Шәп, бик тиз ясыйсың син, дустым. Биби! Аннары стек белән тәгәрмәчләргә сызыклар да ясап чыгыйк. Менә шулай, матур. Тик аларга нидер җитми бугай. Шулаймы, дустым? Нәрсә җитми? Әлбәттә, дисклар. Без аларны суры пластилиннан ясарбыз. Аны икегә бүл, бер кисәкне читкә куеп тор, икенчесенә шарчык тәгәрәт. Аны яссы түгәрәк детальгә әйләндер һәм беренче тәгәрмәчнең уртасына ябыштыр. Матур килеп чыга. Аннары икенче кисәктән дә диск яса. Бу детальләр моторлык өчен генә түгел, алар тәгәрмәчләрне төрле ватылулардан саклыйлар. Менә шулай. Булды. Биби! Аннары кара пластилинны алабыз. Ике кисәк бүлеп ал да читкә куеп тор. Калган пластилиннан буйчык яса. Ул тигез һәм кыска булырга тиеш. Шуннан соң аны кабинага ябыштыр. Бу КАМАЗ ишегенең тоткасы. Хәзер өчле таякчык алабыз. Диск үзәкләрендә тишекләр ясыйбыз. Һәм кара пластилин шарчыкларны шунда ябыштырабыз. Биби! Ниһаять, бу гаҗәеп йөк машинабыз әзер. Ә мин сезнең белән сау булышам. Хуш, дустым.